Xayrlı kün, hürmetli milletdaşlarımız. Bugün bizning studiyamızda qo'noq bor. Ул bizning baribizning da yaratgan artisti, Татарстанның халық artisti, Respublikaның İlham Шакиров исемендәге дәүләт бүләге иясе Фердинанд Саляхов. Xayrlı kün Фердинанд. Xayrlı kün. Син бик популяр икән. Менә соңгы вакытта мин шуңа инандым. Мин кайсы бер үзебез аралашкан видеоларны гына куеп социаль челтәләргә куям. Шул арада халык реакциясе башлана. Теләклеләр, рәхмәт әйтәләр, яраталар. Һәм менә бу халык мәхәббәте, анда языгыз дип мәҗбүр иткән әйбер түгел. Анда һәркем үз теләгәнен үзе яза. Менә синең шундый, синең иҗатыңны, синең тормышыңны, гомумән сиңа карата битараф булмаган татар тамашачысына син нәрсә дип әйтер идең? Рәхмәт. Әгәр синең иҗатыңа мөкиббән китсәләр, сиңа рәхмәтләрен әйтсәләр, синең сәламәтлегең белән кызыксынсалар, синең көнкүрешең белән, гомумән сиңа нинди кызыксыну белән карыйлар икән, сиңа хөрмәт белән карыйлар икән, бу инде минем бәхтем дигән сүз. Минем үземнең җырым, профессиям аша шушы тамашачылар белән бергә яшим дигән сүз. Алар минем белән яшиләр дигән сүз. Гомумән минем дөньямны алар тутырып тора. Мин шушы җыр белән аларга килгәнмен, алар миңа рәхмәт белән кайтаралар. Синең беренче белемең, югары белем, медицина. Син врач буласы кеше. Ләкин син җыр юлыннан киткәнсең. Сиңа бәлкем медицинаны сөйләргә кирәк булган булса дигән уй килмәдеме менә бу авырткан вакытларда? Операция кисергән чорда. Минем ул турыда вообще уйлап та караган, бөтенләй уйлап караганым юк. Улай бер онытылды, булды, бетте. Мин гомумән бала чагымнан үземне сәхнә кешесе итеп күрдем. Сәхнә кешесе булачагымны bildim дип әйтә алам, чөнки мин гел шул турыда гына уйладым. Минем бөтен мәктәптә укыганда да. Нишләп медицинаны сөйләгән идең беренче белән? Юк диделәр, тавышын юк диделәр. Булырга да мөмкин түгел. Менә профессионал җырчы әйтте. Соңыннан, ну, икшесен мин бер качан аның фамилиясын әйткәнем юк. Бу адаштыру. Менә шул адаштыру аркасында мин 5 елдан артык гомеремне сәхнәсез яшәдем. Әмма ләкин язган булган инде, килдем бит, барыбер сәхнәгә килдем. Соңга калмадым. Үз вакытында мин бийек җырчыларыбыз исән вакытта, алар гөрләп торган вакытта Илһам абыйлар, Әлфия апалар, Хайдар Бейшевлар, Вафирлар, гомумән Таһирлар, Сара апалар, Фәхри Назыртдиновлар гөрләп эшләп торган вакытта мин сәхнәгә килдем. Вакыты җитмәгән булган, вакыты җиткәч килдем. Менә һәр нәрсәнең үз вакыты шулай бит. Һәр бер нәрсә бер генә вакыт. Бер генә була. Менә мин кызык итеп сөйлим, әле күптән түгел син менә бай хатирәләр синдә. Теге артистлар турында, язучылар турында шул вакытта синең белән бергә эшләгән, иҗатта иткән дусларын белән сакланган хатирәләр бик күп. Һәм менә шуларның берсе мин гел кызык итеп сөйлим инде, сезнең ничек итеп Рәшит Сабиров белән Владивостокка җыр фестиваленә барганыгыз. 7 көн ярым барасыз. Поездда барып җитәсез, фестиваль биткән була. Шул поездга утырып, яңадан 7 көн ярым, 15 көн юлда йөргәнегезне. Менә андый вакыйгаларга бай бит синең. Менә шуларны барсын бергә туплап, кызыклары да бар, гыйбрәт алырлыклары да бар. Ничектер китап итеп чыгарга дигән теләгән юкмы?
Менә минем үземнең бер китабым чыкты, әйтәсе сүзләрем бар иде дигән. Шул китапны язырга миңа язучылар белән гастрольләрдә йөргән вакытта язучылар, инде Гариф абыйлар, Гариф Ахунов анда, Әхмәт Гадел, Мөхәммәд Мәһдиевләр әйтәләр, яз. Минем башыма да килмәде, мин алардан көлеп кенә йөри идем. Үземнән үзем, ничек инде хак, синең хакың булырга тиеш, синең белемең булырга тиеш. Син гомумән зур фикерле кеше булырга тиеш. Ничек кеше ничек китап язарга тиеш. Еллар узды, шул булдыра алганча мин аны китап итеп оештырып кулга алдым. Һәм тамашачыларга тәкъдим иттем. Бәлки, менә бу истәлекләр, алар чынлап та безнең анда бар бик гыйбрәтле хәлләр, анда бар өйрәнер әйберләр, анда бар эшләргә ярамаган әйберләр. Аларның барысында киләсе буыннарга калдырсаң, бу кешеләрнең, шәхесләрнең портретын күз алларга бик җиңел булыр иде. Әлбәттә. Анда бит сине алар кызык, менә шундай рәхәт хатирәләр анда. Кайсын көлеп сөйли торганы бит. Анекдот итеп сөйләп була торганнары, мәзәк итеп сөйләп була торганнары да бар. Менә шундай хатирәләр китабы чыкса, татар җыры, татар тарихы, татар әдәбияты, татар мәдәнияты белән кызыксынган кеше өчен бик кызыклы булган бар иде. Әлбәттә. Һәм тиз арада сатылып бетер дип тә уйлыйм мин аны. Тиражы да күп булыр әле шуның. Мин аның матди ягын һич уйламыйм. Аның шушы артистлар дөньясының сәхнә артындагысы кызыграк. Анда сәхнәдәге сәнең күренеп тора. Анда ялтыравыклы, матур, аның бар әле ялтырамый торган яклары. Аның әле бар авыр һәм кызыклы, һәм гыйбрәтле яклары да бар. Менә аларны тамашачыга тәкъдим итсәң, әлбәттә, аны тамашачы кабул итәр иде дип уйлыйм. Фердинанд, менә синең иҗатында, синең тормышында тагын бер зур шатлыклы вакыйга булды. Аны синең генә түгел, синең иҗатыңны яраткан барлык тамашачы өчен дә булгандыр ул. Илһам Шакиров исемендәге премияга ия булу. Бу инде зур дәрәҗә җырчылар арасында. Илһам абай халкыбызның бөек җырчысы һәм син аны белән бергә иҗат иткән кеше. Аның синең турында әйтеп калдырган матур сүзләре дә бар. Син язып калдырган хатирәләр дә күп Илһам абай турында. Менә бу премияга ничек тәкъдим итәргә булдылар сине? Моны мин килешеп эшләнгән эш булгандыр инде бу теге иҗат коллективы, филармония тәкъдим иткәндер дип уйлыйм мин сине. Монда беләсезме, тәкъдим итү бу филармония җитәкчелегенең коллективның тәкъдиме булды. Алар аны миңа белгертмичә эшләделәр. Сюрприз булды бу. Сюрприздан бигрәк, чөнки мин больницада идем, реанимациyadan чыккан гына идем. Аны бит бирергә мөмкиннәр, бирмәскә мөмкиннәр. Инде синең документларың киткән икән, син нәрсәдер өмет итәсең. Һәм бу вакытта синең ул өметләрең акланмаган чиракта син инде борчуга төшәргә мөмкин. Миңа борчуларга ярамый иде. Менә мин шиксез рәхмәтле, бердән алар миңа шундый ничкә кайгыртучанлык белән, шундый якын итеп туганнарча кайгыртып, минем документларны алар җибәргәннәр. Ул документлар уже җыелган иде башка сәбәп белән. Бу бөтенләй Илһам Шакиров премиясенә түгел. Шул әзер документларны җибәрделәр һәм ул соңыннан инде алар миңа аны әйттеләр. Сиңа шушы аны иң беренче миңа Рузаль Мөхәммәтшин, Рузаль шагыйрь. Ул шалтыратып әйтте, таbii сезгә. Әле мин больницадан да чыкмаган идем ул вакытта. Менә син инде хисләр кичердең. Синдә менә шундый уй бар булганы бар име, Илһам Шакиров исемендәге премия лауреаты булырмын мин дигән. Менә кайчан да булса. Мин аңа бик ышанып та бетмим әле. Чөнки теге миңа ул үземнең отчествомны кабаттан биргәннәр кебек. Ул миңа шулкадәр якын, Илһам абыйның ул бу дөньядан китмәс кебек. Миңа аны киткәнне дә шанасында килми. Ничектер бер заман Салават белән сөйләшкәндә Салават әйтеп куйган иде. Без кайчандыр бу кешесез калачакбыз бит әле дип. Менә шушы кешесез дөньяда яшибез без. Һәм шанасы да килми. Чөнки без Аллага караган кебек, табынып, Илһам абый дип, Илһам абый аның моңы белән, аның хезмәтләре белән, аның шәхесе белән. Мин бик күп төрле Илһам Шакировны беләм. Талантлы, моңлы, кырыс, йомшак, күз яшьле, кайгыртучан, битараф, bütün Илһам Шакировларын да беләм. Кешеләргә хас хисләр, бөтенесе дә аңа да хас иде. Шуңа күрә 38 елга якын без аның белән сәхнәдә бергә эшләгәнбез. Һәм ул мине улым дип тә йөрде, Сәләхов дип тә йөрде, Сәләх дип тә йөрде. Аның бөтенесе аның авызыннан булган һәрберсе аның дуасы булып кабул ителә иде безнең өчен. Һәм бик күп җырларын үз авызыннан, үз репертуарыннан, авызыннан өзеп миңа өйрәтте ул. Менә шушы хезмәтләре аның шушы миңа булган карашы бүгенге көндә мине Илһам Шакиров премияле
Etdi. Dowamlı bulsun. Amin. Mene bu bitinde halk tarafından verilgen, yetekçilik tarafından verilgen, icatdaş dostların tarafından verilgen premiya dowamlı bulsun. Hem senin icad gymryň dowamlı bulsun Ferdinand. Mene sen barybyzdy da korkutup awurup aldın. Bitinde operatsiya geçirden mene bugün günde halyň neçe? Evet, Allah'a şükür. Orman kişi bulmay gelmez. Her kişi awry. Türlüse awry. Kimdedir Humumen terli bulmaslık awrular da var. Min bik yaxşı tabiplar koluna elekdim. Mine Ender Rafael oğlu Sadıkov degen kardioxirurg operatsiya jasady. Ana koluna elegi özü bir bäxet. Bu menim bäxetim diýip sanaýym. Çünki bütün tabiplar da eş ornundan da meni bütün respublikany köterip degen şekilde her wagt koýgyrtyp, men çeksiz rahmatly Atlat Tokaýsymyndagi filarmoniya jetekçiligine, anda her birsine alar indi bizlerning tuganlaryna nişik koýgyrtyp körsetdiler, şol koýgyrtyny men anda körsetdiler. Hem şonuň arkasında men bugün günde elhamdülillah isen-sag 31-nji maýda mene şo İlham Şakirov premiýasyny beriw taqdir etүү konsertinde Qozan Nur orkestri bilen çykyp İlham Şakirov repertuaryndan jyrylaryny jyrlay aldym. Allah'a şükür. Allah'a şükür. Mene saban toýlarga barga tilek barmy? Eýsele toktap durasyňmy bylgy saban toýlarga? Tilek bar, şakyrsalar. Rahimit. Şakyruşlar barmy? Bar. Tugan ýakka gaýtasyň indi. Elbette. Mene tugan ýagynda bir taraf tugul bir Ferdinand gel şakyryp duralar. Elbette. Mene sahnege olar da çykyp gutladylar İlham Şakirov premiýasyny tapşyrgan wagtda. Bu dilinde peygamber bolmaý diýip aýtalar. Elbette şulaydyr. Lakin men zırlan almayayım tuğan yağımdan, yaktaşlarım tarafından, terek görüşler Allah'a men her vakitte da жылы söz, жылы qaraş, жылы qol görüp duram. Fiksiz rahmatly men alarga. Mene bugün günde seni nerse burşy? Bugün nerse dünyada tınçlyk bolmagy burşy. Kelesek günüň tınçlygy bilip ýaşarga tiýiş. Kech bilen ýatkanda ertege tınç ille uýanganyňy bilip ýaşarga kerek. Xolay Teala selametlikni bergen wagtda tыныç ilde ýaşaýsy kile. Balalar bar. Ol balalarynyň köz ýaşyny köräs kelmey, änileriniň köz ýaşyny köräs kelmey. Köpgine ýep-ýeş hanymlar özleriniň irlerini ýogaltganlar, alaryň köz ýaşlaryny köräs kelmey. Her birsin ýeňip isen-sag gaýtyp görüşүү sagatlaryny köräs kile. Birsin Hudaý, Allah berse. Barybız da şuna götebis. Hem ýeňgi düreslik biziň ýakda bolaşak Allah berse. Tugan ýak, tugan negiz ol her kim üçin iň kaderli yer. Men bilem ol senin işin en izge yer. Mene bu dünyada senin işin çöreýli buraştan başka izge yer yok. Qozan ortasındağı fatyrda yaşap yatsaň da. Şolay bit. Elbette. Hem bu günde, mene bugün günde indinde negizde kişi yok. Lakin sen gün arala şol yolunu tapdysyň. Tuğan ýagy gerek kişige. Eýe. Ayrılganyny aýy başy, bölüngenini böredir. Aýy böre başa izlep köp mejanlar ýeridir. Bizning özübizning tuğan ýagybyzga gaýtyrga, tuğan digizibizge gaýtyrga, ondan dogaly bolup, doga oqlarga, kabirge barga, alarynyň ziyaret kılırga, tuğanlarym ýanyna baryp gaýtyrga menim mümkinçiliklerim bar. Tege Pirzer Murtazynyň bir jeri bar. Sen bäxetli bit äniýim kabiriň tuğan ýakda diýip bite bolýar. Yani işte torunda yazgan yer, o zegizgi şer indi. Kabiriňniň tuğan ýakda boluw da kişi üçin bäxet. Mene bäxet türlüçe bola indi. Men tuğan ýagym bilen begururlanam. Anyň elbette indi hazır mene görlep turgan awul, ol haman kişereýe kipken kulky haman ol urtaga jyla bara. Men anyň kibiwinden gorkam. Yani göz aldına ketermeyim nişikte kaçanda bolsa, ol kul kiber diýip. Anyň sulu bulup duruwan, anyň balykly bulup duruwan, anyň gürlep duruwan, anda balalar kıyınuwan, balalar tawşyny işlesim kile. ilerge
Denizlerde yat havada, eğili duvar bir havası, alıp gişede var. Eğili duvar bir havası, alıp gişede var. Eğili bizim selamlar, mişi duvar illerge, sızıları buzallarızda, çırlagan ilerge. Eğili bizim selamlar, mişi duvar illerge, sızıları buzallarızda, çırlagan ilerge. Sızıları buzallarızda, çırlagan ilerge. Ferdinand, mana her nersenin öz vakıtı var dep aytarga yaratабыз bit endi. Улың Марат кайчан үйләнер икән дип башта тинкә кырдай бит. Аллага шөкер үйләнде. Оныгыз туды. Менә оныкны кулга алгач, оныкка тәрбия бирү бабай булдың бит инде син, бит онык тугачтан. Бабай диләр бар. Әйе, менә синдә үз синең бит инде Сәләховларның дәвамы. Әйе. Менә нинди хисләр кичердең син менә оныгың туганнан соң? Biz hani больницадан yine bala tutur yurtuna barıp aldık. Ana indi көтәреп çıktılar da indi koldan kolga mine tapşırdılar. Mine şulay atılıp kayttım indi. Men Jünsiz babaylar indi artist bit indi. Ana көрәм, барам, яратам, курчак кебек ойнайм, әпен-төпен китерәм дә кайтып китәм инде. Әйе. Бабайлар белән үскәндә ул һәр җанда булган. Мин бит үзем әбиләр белән үстем. Мин бит аның һәр бер хәрәкәтен, һәр бер сүзен сеңдереп, һәр бер миңа булган дугасын ишетеп үстем. Мин аларга нәрсә, менә барам да, уйныйм да, кайтам да, туган көннәрендә, тегеләй, кирәк яракларында инде. Үзем ни әйбәт бабайлар дип белмим. Шулай да ул бабай мин сине бик яратам дип әйтә инде. Алар икесе дә киләләр, радионы да, бусы да без сине яратабыз. Чөнки килгәч тә ишек төбеннән кергәч тә кысып, кочаклап, тегеләй итеп, булай итеп, аның инде тегесенә хәзер 14 яшь, паспорт алырга җыена Родион, бусына инде мәктәпкә барырга җыена. Әлбәттә күңелле, ул синең дәвамың, балалар. Бу нәсел дәвамы. Нигез бәлки алар кулында калыр киләчәктә. Исән булсыннар, сау булсыннар. Бу минем дә, бәхетем дә, байлыгым да. Әлбәттә. Синең бит әле күңелең киң, синең бит әле алып үстергән балагыз да бар. Ну, алып үстергәнде без инде аны үскәнне готовыйга гына ярдәм генә иттек. Без ул турыда бик таралмыйбыз, таркалмыйбыз. Исән сау булсыннар, алар да бар бу дөньяда. Ни кемгә Анда да ике онук бар бит әле. Да, анда да үсәләр. Исән сау булсыннар, яшәсеннәр. Менә бүгенге көндә синең үзеңгә иң зур теләгең нинди? Ой, миңа үземә иң зур теләгем, мин шушы илдә, шушы Казанымда, үз телемдә, үз тамашачымда, үз җырымны җиткерә алсам иде. Әйтәсе килгән сүзләр бик күп, җырлыйсы килгән әйберләр бик күп. Шушы без әйтәбез, татар эстрадасы бик тә аска тәгәрәде. Шуның аска тәгәрәвен туктатыргамы ничектер, туктату мөмкин дә түгел икәнен дә беләм. Әмма ләкин үземнең кыйбламнан тайпылмый, менә шушы Илһам Шакировлар, Әлфия Абдаллалар безгә кадәр булган буыннар калдырган мирасны югалтмыйча, шуны тотып торып киләсе буыннарга ничек тә булса әз генә өлешем булса да тапшыра алсам иде. Халык көтә бит инде, Фердинанд кайчан сәхнәгә чыгар икән дә һәм үзенең кайчан сольник концертын бирер икән дип. Чыккан инде диген, эшли инде диген. Онсын күреп торалар аның һәм үзенең генә концертын күрәселәр килә. Эшлибез Алла берсә, менә 2023 елда планлаштырып торабыз, без Казанда эшләрбез Алла берсә. Алла берсә. Игъланнарны карап барсыннар, без аларның һәрберсен көтеп алабыз. Ярамир белән эшлекле мөнәсәбәтләр дәвам итәме? Әлбәттә. Юк, хәзер без аның белән бергә концертлар кую бик читен, чөнки аның үзенең репертуары бар. Ул бик күп оперларда хәзер төп партияләрне башкара. Ул кинәт кенә үзе генә чыгып китә алмый инде. Әйе. Анда кирәк утырырга, анда репетициялар, анда ул читилләргә күп йөри хәзер. Аның монда кайтып, Казанга кайтып җырлавы минем өчен бик мөһим дә түгел, чөнки дөнья өчен хәзерләдек аны. Дөньяга чыгып җырласын. Үзеңнең укучыңның шул дәрәҗәгә үсеп китүенә син канәгатьме? Канәгать, әлбәттә, исәнлек, саулык, уңышларыңа телим, мин аның өчен шатланып кына яшим. Фердинанд, менә сиңа шатлык китерә торган вакыйгалар еш булып торсын. Амин. Без сине яратабыз. Татар тамашачысы сине ярата. Мин моны тагын бер кат үз аша уздырдым, чөнки сиңа сораулар, теләкләр, мөрәҗәгатьләр, киңәшләр бик күп булды сине арган вакытта. Исән сау бул. Һәм безне шатландырып, куандырып,
сәхнәдә матур җырларыңны иҗат ит. Жылы сүзләрегез өчен бик зур рәхмәт. Гомумән, мен студиядагы һәрберегезгә сезгә шиксез рәхмәтләр. Мин сезнең шушы миңа булган мөнәсәбәтләрегезне моңлы бер җыр итеп сәхнәгә алып чыгармын. Һәм башка күңелләргә дә күчерермен, Алла бирсә. Алла бирсә, билсен Ходай. Бүген безнең дөнья студиясында кунакта яраткан артистыбыз, Татарстанның халык артисты, республиканың Илһам Шакиров исемендәге дәүләт бүләге иясе Фердинанд Сәләхов булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи бүгенге сезнең белән сау булышам.